Насыйбың булыр әлі. Фейрузе Саяпова. Бірінші кисек. Әдибе эштен қайтып кірді де, бір мәлге ишік түбінде тоқталып, йырт ішіне көз салды. Күңілге рәхәт тә соң нур беркеп тұрған иеңе қайтып кіруләре бар жерде де тәртип, пөхтәлек. Үзен ишек жиыштырып кеткен, қайтып кіруге де шулай, бар әйбер өз орнында. Хисам белән яшәгәндә башка шарак иде. Бір қойда да эшләмәгән исерек ир, юылмаган савыт саба, пычрак өй каршы ала иде. Иның пычрак булуы да Әдибәнең ялкаулыгыннан, җыештырмаганлыгыннан түгел. Әу эштә чакта гомер иткән иренең үзе кебек исерекләр белән кәеф сафа кырып ятуыннан иде. Әле ярыйла сине ачык чырай белән каршы алса, юк шул. Әз йөрмәде Әдибә ике баласы белән абзар артларында, кеше тупсаларында. Ирле килештә барлык авыр эшләрне ул үзе башкарды. Йорт эчендәге ирләр хәл итә торган мәсьәләләрнең дә ышына гел үзенә чыгарга туры килә иде. Бер мизгелдә аның күз алдыннан шулар үтте. Хисамның бакыйлыкка күчүе дә шул эшү аркасында булды. Айнып җитмәгән килеш ихатыга чыкканда кире әйләнеп керә алмаган. Тышта чатнама февраль суыгы иде. Ире вафатыннан соң Әдибә тырышып-тырмашып дөнья көтте. Кызын да, малайын да укытып, башлы күзле итеп, олы тормыш юлына чыгарды. Балалары бик тырыш, акыллы булып үсте. Үзаллы яши башлагач, ялгызлыкта калуы авыр булса да, ире вафатыннан соң яңадан кияүгә чыгуна уена да кертмәде. Чөнки Хисам күрсәткәннәре дә бик җиткән иде. Ләкин дөнья син уйлаганча гына бармый шул. Бер көн аның язмышы үзеннән үзе хәл ителде дә куйды. Ял көнендә базарга чыккан иде. Иркенләп кирәк яракларын алды да, кайтыр юлга базарның капкасы ягына юнәлде. Тик көтелмәгән хәл килеп чыкты. Аның гомерендә дә кешенең йөзенә күтәрелеп карау гадәте юк иде. Ничек шулай булгандыр, күзләре каршы килгән ирнең күзләре белән очрашты. Әйтерсең, ир аны сихерләде. Аерыла алмый гына бит. «Бәй, Әдибә, син бит бу!» дип сүзгә килде ирне әйтергә белми. «Әйе шул, мин. Син Суфиян?» Икесе дә көтелмәгән очрашудан каушап калдылар. Сүзләрен сүзгә ялгый алмый, азапландылар. Бераз ушын җыеп, сүзне Әдибә башлады. «Ни эш бетереп йөрисең, Суфиян, безнең якларга нинди җилләр ташлады?» Ансы теплегенә җавабын кайтармады. «Йөрим әле менә шулай, базарга кереп чыгыйм дигән идем. Сез, Әдибә, монда стәрле башта торасызмыни?» «Әйе, без иләнешкәч монда күченеп килгән идек». Әзрәк юкпар сөйләшеп тордылар да, Суфиян: «Ярый, мин китим инде. Базарның да ябылыр вакыты җитә, соңа калмыйм» дип китү ягын карады. Ул нәрсәндер яшерә иде. Артыгын ычкындырудан курыкты ахыры. Әдибә дә кузгалды. Аларны күзәтебрәк торган соңгы рәттәге сатучы хатын аңа эндәште. «Бу ир синең танышыңмыни?» «Әйе, без авылдашлар» дигәч ашыгып хәбәрен сөйләргә тотынды. «Тулай торакта буш торган бүлмәм бар иде. Шушы ирне фатирга керттем. Бигрәк акыллы инде. Ялгызмын дип башка ирләр кебек азып-тузып йөрми, эчкәне дә сизелми» дип күргән белгәннәрен тезеп сөйләргә тотынды. «Гаиләсе каясың?» «Соң гына бер хатынга өйләнгән булган, бу ирдән бала булмый дигәч, хатыны йөреп бер бала тапкан, кызын кияүгә биргәч, ул хатын ирен бөтенләй санга сукмый башлаган, һәм бер көн кулына киемнәрен тоттырганда чыгарып җибәргән. Әй бахыр, нишләсен? Мәҗбүри торып булмый бит инде. Чыгып китеп безнең шәһәргә эшкә килеп урнашкан». Менә нәрсә яшергән икән ул. Хатыны турында сорашырмын дип кыенсынгандыр инде.
ул аңа жәл булып китте. Берәр җылы сүз әйтеп, күңелендәге бозларын эретәсе килде. Үзенең дә аның алдында гаебе зур бит. Яшь чагында ул да әнисенең аңа кияүгә чыкмыйсың, авариядан соң врачлар баласы булмаячак дип әйткәннәр дигән сүзенә карап, тәкъдимен кире каккан иде бит. Менә шулай уйланып басып торганда, Суфиян базардан кирегә чыгып килә иде инде. «Бәй, Әдибә, син китмәдеңме ни әле? Ни эшләп һаман басып торасың?» дип гаҗәпләнүен белдерде. Суфиян, әйдә безгә бергә чәй эчик әле дигәнен ул үзе дә сизми калды. Әллә инде гаиләң нәрсә дип әйтерсең? Әйтмәс, балаларым аерым торалар, ирем күптән бу дөньяда юк инде, диде ул үзенең кыюлыгына үзе дә аптырап. Шулай итеп Суфиян Әдибә дә торып калды. Алар матур итеп яшәп киттеләр. Яшьлектән калган хисләр кабат яңарды. Суфиянга икенче сменага эшкә барырга туры килгәндә, хатыны кайтуына ашарга әзерләп, йорт эшләрен эшләп китә. Менә бүген дә шулай булды. Ире чыгып киткән, әстәл өстендә күңелгә рәхәтлек, игә нур бөркеп, чәчәк гөлләмәсе утыра. Аны Суфиян калдырып киткән. Мондый рәхәтлекне, мондый хөрмәтне Әдибә берәр күрермен дип башына да китерми иде. Ул бит инде эчкән ир алдында гел биеп торырга, бөтен тормыш йөген үзе истерәргә, төрле кимсетелү, золымнарга күнегеп биткән иде. Аның баш миенә бөтен ирләр дә шулай булалар. Ир хатыны булгач авырлыкларга түзеп яшәргә тиешсең дигән фикер киреп урнашкан иде. Суфиян белән тора башлагач та әле ул үзен хезмәтче ролен үтәрмен дип уйлаган иде. Тик Суфиян хатын-кызга бөтенләй икенче яктан карый иде. Ул аңа дөньяның матурлыгын күрергә, яшәүнең тәмен белергә, хатын-кыз бәхетен татырга ярдәм итте. Тормышка карашын үзгәртте. Әйе, ярата шуланы Суфиян, бик ярата. Менә ничә еллар үткәннән соң, күп сынаулар аша, аларны язмыш яңадан очраштырды. Әйтерсең лә алар арасында еллар ятмаганда, борчу кайгылар булмаган. Әдибә белән Суфиян икесе бер авылныкылар. Бер сыйныфта укыдылар. Әдибә мәктәптә укыганда ук үзенең тәртиплелеге, сабырлыгы белән аерылып торды. Борай берне дә акыл белән эш итәргә ярата иде. Сыйныфташ кызлар белән дустана булды. Суфиян да төшеп калган егетләрдән түгел. Укуы уртачарак булса да, мәктәптә үткән барлык спорт ярышларына, дәрестән соң башкарылган төрле чараларга катнашып торды. Алар шулай мәктәптә төрле эшләр белән мәш килеп йөргәндә дуслашып киттеләр. Суфиянга Әдибәнең ихласлыгы, уңганлыгы, тырышлыгы ошый иде. Шуның өстенә әле ул бик сөйкемле дә иде. Үзенә тартып торган ниндидер серлелек бар иде аңарда. Суфиян чын-чынлап гашыйк булды да куйды. Ул һәр вакыт аның янында булырга тырышты. Тәнәфестә дә берәр теманы аңлатуын сораган булып, янына килеп утыра иде. Әдибә дә битараф түгел Суфиянга. Аның кырында шундый рәхәт иде аңа. Ә күзләренә караса, аерыла алмый. Бер серле күлгә кирип чумгандай була.